Xeyirli gün, hürmetli rayondaşlarımız. Bu yıllarda bizim respublikamız, şol исәптән илебездә avtomobil yürütüşçülərinin hünəri beyramları. Şol oңайдан biz Теләче Агрохим Сервис Ачык акционерлык җәмгыятенең алдынгы шоферы Дамир Нургалиев белән әңгәмә ясап алырга булдык. Хәерле көннәр, Дамир. Райондашларыбыз безнең Дамирны күпләре танып белә, ул үз эшенең остасы. Дамир, бу КамАЗда күптән эшлисезме? 12 ел кыйммәт киребеше башлагына 12 ел булды. Үзегезнең хезмәт юлыгыз белән әзрәк таныштырып китегез әле безнең райондашларыбызны. Хезмәт юлышы алдан чыгышта сачып булып шабердик. Мана читкә чыгып, өйләнгәч, районга якынлап кайтып, шул химия киребеше башладым инде. 12 ел булды. Монда хезмәттәбез инде. Anlaşıldı. Дамир әле безнең хөрмәтле райондашларыбыз ул машина йөртүче генә түгел, үзе әйткәнчә уста эретеп ябыштыручы да. Шушы хезмәтен башкарганда, машина ремонтлаганда, тагылма машиналарны ремонтлаганда акционерлык җәмгыять һәр вакытта Дамирның ярдәменә таяна. Ул үзе эретеп шушы детальләрне ябыштырып куя. Менә бу ел Дамир нинди эшләр башкардыгыз? Шул турыда да сөйләп китегез. Изискованиялар битенә безнең. Изискованиялар, изискалар ташы аннары. Силсавытлар, шилоклар, уласлар, шундый эшләрне безнең. Дамир, менә прицеп дип сөйләштек без. Прицеп белән йөргәндә авырмы йөртүе? Авыр инде бар. Авыр. Шул йөреп барган эшләр белән инде. Менә яшь шоферларыбызга нинди киңәшләр бирерсез шушындый прицеп тагып йөргәндә олы машиналарда йөрүчеләргә? Яшь утырып уны өйрәнә башлаган водительләргә инде кирип курыкмыйча йөргәйне. Ясауына курыкмаска инде. Юл йөрү кагыйдәләрен һәм куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәп, карап, җавапларга чыгарып. Безнең әле шундый чак, сайласы юлы җиде чак, җанга якын дус ише белән, җанга якын дус ише белән.